Темирбулатовлар авылдан читтәре абзар төзи башлаганнар инде. Ул грант акчасына алачак 97 баш терлек өчен бердә малларны бәйсез тутарга планлаштыралар. Тірлекні асырай едік, неге ат көрмеге ансыр енді, 30 жылда бұл әр вақыт еді 15-20 баш тана үгестірай. Аннан бетін яшылар қайтабыз деге арттырдық, тірлекні шынап тұрып, шуша ит білеген ашай башладық. 40-50 башқа жеткірдік. Шуша ешләдік, мына 7-8 жыл. Темирбулатовлар алдан шәхси ярдәмче хуҗалык соңра фермерлык эшчәнлеген башлап җибәрә. Агростартап программасы гамәлгә кергәч, һич икеләнмичә катнашырга теләк белдерәләр. 97 баш үгезләр, таналар алырга җыенабыз менә. Акчалар күчкән диделәр инде. И трактор МТЗ-82 шушының белән җирләр эшләргә җыенабыз. Президентыбызга рәхмәт әйтәсе килә. Министр сельского хозяйства. Темирбулатовлар һәр эшне гаилә белән бергәләп башкара. Фермерның төп ярдәмчеләре улы Ришат Келене Венера. Итне авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә дә саталар. 50 гектар пай җирләре бар. Быел анда азык культуралары чәчкәннәр. Үзләрендә әлегә техника юк. Чәчү вакытында Яктыкүл авылының бөтен фермеры ярдәмгә килгән. Төп йорт янында да ферма бар. Аны 2015 елда төзегәннәр. Монда сыер терлеге асрыйлар. Күзгә чалынганы шул йорт территориясендә төрледән-төрле розалар үсә. Шүлмәкләрдә чәчәкләр утыртылган. Анысы хуҗабикә Дамила ханымның яраткан шөгыле икән. Бүгенге көнгә 15 савым сыеры, бузаулар инде, таналар, үгез бузаулар, ат кормыда торалар. Бу фермаларны без үзебезнең көч белән, үзебезнең тырышлык белән салып чыктык. Хәзер хуҗалыкта 80 баш мөгезле эретерлек, 10 баш ат, алары җәйләүдә. Бу кырга электр көтүче куелган, малларга ишерү өчен кое козганнар. 7 айдан башлап сатып алабыз инде. Самый теге бузауларның үскән вакытында. Шуннан бер яшь ярымга хәтлек, 2 яшькә хәтлек асрыйбыз инде. Иткә готовы булгач инде аннары инде иткә җибәрәбез. Эшләсәң яшьләргә, шәһәргә караганда авыл җирлегендә күпкә җиңелрәк. Хәзерге вакыттагы шундый ярдәм программалар аркасында тагы да җайлы эшләргә теләк кенә кирәк. Хуҗалыкта оныкларга да эш җитә. Аеруча Азамат терлек карарга ярата икән. Киләчәктә кем буласын хәзердән үк әйтеп торам. Метинке кавда калам, фермер булам. Әнә шулай яшьтән үк туган җиргә мәхәббәт тәрбияләнә бу гаиләдә. Фермер Ринат Темирбулатов сүзләре белән әйткәндә, дәүләттән ярдәм күрсәтелгәндә авыллар үсәчәк, моңа нәтиҗәле эшләүче фермерлары булганда да дип өстисе килә.